Яра дуслар, біз де сіздің ижаттан ераққа кетмейік, чөнки біздің келесі видеозыма да шулай сәнғат белән бәйле. Әлі ул гына да түгел, карагач белерсез. Бу уку йылы яңа гына башланган булса да, укудан туярга өлгергән мен театрга барга булам. Әмма бу спектакльләрнең барысы да караганым булганга күрә, телефонга төртенеп, алга таба китәм. Әмма бара торгач, миңа бик кызыклы яңалык килеп төшә. Әйдә тизрәк минем белән, хәзер барысын да сөйлим. Кеше тулы зал, төрле төстәге утлар, сәхнәдә уйнаучы артистлар, декорация һәм грим. Бу сүзләрне ишетүгә безнең күз алдыбызга театр килә. Нәрсә соң ул театр? Театр ул сихри дөнья. Күңел өчен ял урыны, яңалыклар ачу мөмкинлеге. Без тамашачылар театрның ачык өлешен генә күрәбез. Ә сәхнә арты нинди серләргә бай икәнен хәзер белербез. Хәзерге вакытта менә сәхнәдә менә нинди эшләр гомумән башкараларны шуның турында да сөйләп китегез әле. Спектакльгә әзерләнәбез. Әйдәгез үзләреннән сорыйбыз. Әйдәгез. Сез монда хәзерге вакытта нәрсәләр майтарасыз? Нәрсә майтарабыз? Сәхнәнең төзелешен майтарабыз. Менә бүген нинди спектакль була беләсез? Әлбәттә, хыялый дигән спектакль була. Сез шуңа әзерләнәсез, диме? Әйе. Әлеге эшнең менә катлаулылыгы нәрсәдә икән сезнеңчә? Безнең өчен нәрсә катлаулыгы юк аны. Ну, эшләргә кирәк. Менә күргәнегезчә, сәхнәнең бит без залдан бер өлешен генә күрәбез. Ә чынлыкта ул бик киң, шундый зур пространство. Анда менә декорациялар, реквизитлар, ярдәмчел предметлар. Менә бу сәпит дип әйтик, ул сез чын сәпитме? Анда йөрергә мөмкинме? Әйе, беттәме? Шулай Син йөри беләсеңме? Мин йөри беләм. Йөреп кар ялас. Әйдәгез. Театрның иң югары нуктасында тавыш һәм ут өчен җавап бирүчеләр утыра. Алар тамашачыларга күренмәсәләр дә мөһим рольләрнең берсен уйный. Төрле төстәге төймәләр, ыргаклар, пульт, кабельләр һәм башка без аңламаган әйберләр. Әмма менә алар тавыш дөньясының хуҗалары. Нинди нукталар монда, кнопочкалар нинди бар монда? Төрле спектакльдә төрлечә. Музыка өчен бар монда. Монда микрофоннар өчен, подвесной микрофоннар өчен. Музыка өчен компьютердан музыка ибәргә. Һәм сез бөтенесен буларны беләсез инде, кая? Менә монда спектакльләр безнең бар. Менә бит монда спектакльләр бар. Загрузка бар, аны уже басау, уже спектакль әзер. Үзе автоматическийме? Спектакль чыгарганда менә ясап куябыз да и исендә калдыра. Менә бит. Келесі нукта булып без декорация цехына ашыгабыз. Миннән калмагыз, дуслар. Декорация цехына. Киттек. Ого! Нәкъ менә монда һәр спектакль өчен реквизит әзерләнә. Кылга, үй, эскәмия, капка, авыл яисә шәһәр рәсемнәре барысы да әлеге бүлмәдә туа. Мәсәлән, монда шушындай иске әйберләр дә табып була. Улар бөтенесе дә декоратив. Хәзер дуслар, без артистларның гримерныларын карап чыгачакбыз. Ничегрәк икән анда мөхит һәм бәлки без шулай артистларны да очратырбыз. Әйтегез киттек. Игътибарыгызга безнең данлыклы Исламия Мәхмүтованың аерым кабинеты. Беренче Истәлекле урын. Аны кайма яхшы. Грим бүлмәсе артистның икенче ие дип була. Нәкъ менә монда артистлар киенү, бизәнү эшләрен башкара һәм сәхнәгә чыгарга әзерләнә. Мин дә артистлар янына кунакка кирип чыгарга булдым. Исәнмесез? Менә монда безнең шулай беренче артистыбыз да монда үзенең төп бүлмәсендә. Исәнмесез, сезнең белән бераз сөйләшеп алыйк әле. Шунда әйтем бар. Театр ул илгештән башлана дип. Сезнең өчен театр нәрсәдән башлана икән? Театр минем өчен ул икенче өем. Чөнки без гомеребезнең күп вакытын шушында үткәрәбез. Менә инде 93 елда шушында беренче адымнарны ясап кергән идек. Көн сайын диярлек җәйге ял вакытларыннан кала без үзебезнең яраткан театрыбызда киләбез. Иҗат итәбез яраткан тамашачыбызга. Дуслар, хәзер без театрның иң төп, иң кызыклы бүлмәләренең берсенә килеп җиттек. Ул да булса, ул Костюмнар бүлмәсе. Вау! Киттек, керәбез.
Карагыз, ни хәтле костюм. Костюм спектакльнең иң мөһим әйберләренең берседер мөгаен. Биредә татар халык киеменнән алып, килмешәк образына кадәр костюмнар бар. Монсы яңа спектакль ахырсы, менә премьера булды. Менә карагыз әле дуслар, эксклюзив безнең каналда гына премьера күптән түгел булды. Һәм менә премьераның баш киеме. Менә бу менә шушы костюм бүлмәсендә, костюмнар бүлмәсендә шуның хәтле күп костюм, менә ничаклы костюм икән монда гомумән. Санап карасак. Әлеге залда 30лап спектакль өчен әзерләнгән киемнәр 200дән артык дип әйтергә була. Һәм алар төрле юллар белән булдырылган. Режиссер спектакль хакында, образлар хакында инде мәгълүмат биреп, уйлашканнан соң, күбесе әлбәттә тегелә. Чөнки кешенең үлчәмнәре, кешегә ничек ятуы, бөтенесе дә бит инде мөһим. Заманчарак шундый костюм кирәк булганда сатып алынырга да мөмкин. Күп очракта инде аксессуарлар сатып алына, перчаткалар, шундый әйберләр. Менә гомумән костюмнарны киеп карарга мөмкинме икән? Мөмкин, сезгә мөмкин. Все, китте хәзер киеп карыйбыз дуслар. Biz bizning kelgan o'ringa kiri qaytdik, Demak, Әлбәттә, без бүгенге шушы очрашуда театрның бер өлешен генә күрсәтә алдык. Шуңа күрә мин барыгызны да чакырам шәхсән килергә, үз күзләрегез белән күрергә, шушы атмосфераны, шушы халәтне тоярга килгәнегез өчен зур рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт. Шуннан да бик кызыклы һәм бик үзенчәлекле булды. Чөнки мин әле сәхнә артын күргәнем юк иде моңарча. Дуслар, сезгә дә шулай килергә тәкъдим итәм һәм әлбәттә инде спектакльләргә шулай килегез. Сәхнәдә басып торырның шулай ук бер ниндидер рәхәте бар миңа калса. Экскурсиябыз шуның белән тамам. Хәзер инде яңа көч һәм дәрт белән укуга керештек тә була.